MTV. Сәлем дуслар. Йөзне кояшка куеп, D витаминнарына куенып, җәй айларын көтәбез. Ә безнең җырчылар апрель аен ничек җиңә икән? Бу чыгарылышта кем эшсезлектән түшәмгә үрмәли? Кем балконда бикләнеп утыра? Ә кайсы җырчы талашып энергия җыя икән? Бүген без психологка йөрүче депрессиягә бирелүчләрне ачыкларбыз. Музыкаль кайма хит парады эксклюзив яңалыклар белән Назлы Гөлсөнгатова. Хит парадны Айгөл Рәхимова ачып җибәрә. Айгөл күңелен кытыклаучы уйларга урын калдырмый. Китаплар укый, өй җыештыра, рәсем ясый. Бөтен нәрсәгә алынырга риза, иң мөһиме эшсез генә утырмаска. Психологларга да мөрәҗәгать итә икән ул. Тик бу хезмәт аның өчен бушлай. Җырчы кызның әнисе белеме буенча психолог. Нәкъ менә әнисен Айгөл иң якын дусты һәм киңәшчесенә саный. Бакчасында сөйгәннәргә генә урын бар. Алар өчен гөлләр чәчәк ата, алар диеп күңел шатлана. Шын ярату белән янган кеше, чит бакчадан гөлләр эзләми. Яратканнар һәрчак бергә булсын, аерылганнар җанны өзгәли. Шын мәхәббәт килә тик бер тапкыр, вакытларның бер кадерен. Яратканнар әйтсен сөю сүзен, мин яратам сине кадерле. Янган кеше, чит бакчадан гөлләр эзләми. Яратканнар һәрчак бергә булсын, аерылганнар җанны өзгәли. Һәрчак бергә булсын, аерылганнар җанны өзгәли. Шын ярату белән янган кеше, чит бакчадан гөлләр эзләми. Яратканнар һәрчак бергә булсын, аерылганнар җанны өзгәли. Яратканнар һәрчак бергә булсын, аерылганнар җанны өзгәли. Шын ярату. Ленар яшен бик нечкә күңелле, эмоциональ егет. Күңеле бәргәләнгән, сорауларга җавап таба алмаган вакытлары бар. Шуңа ул психолог сеансларына да йөргән. Хәзер Ленар мин үзем психолог булып беттем инде ди. Беренчедән, ул йотлыгы психология белән бәйле әдәбият укый. Тормыш мәгънәсе, кешенең ичке дөньясы, бу темалар яшенгә бик кызык. Икенчедән, күрәсең, алган белемнәренең файдасы да зур. Дус-танышлары Ленардан үзләре киңәш сорыйлар икән. Ә Ленарга нәрсә? Рәхәтләнеп күзләрен ялтырата да киңәшләрен өләшә.
Gözlerin ülep yata Hindi sağına Hem yukusu koşa Ülep yarata Sinip kinde şaşa Bulaytın kanatlar şular bilen işe Arağızda bulur da Onlar hem elbette jille Birge bulsanız gana Mahabeti geçiner Bulur ağır sizler Ağlarının tübesi Yalgan Şanınızdır Birigizge gene yazmış yürek Saylamagan Tanın közleri yana Bulganda yanlarında Ol biteri bizday Sinin жылы kışaklarında Tanın közleri yana Hem kirek tügel verni Bari saklasam Bayını bakıtik edilir Aşkına biliriz kanersinin temi Kim bulgan yokin Kadirlinkin Mingan yulduzlarga Sina bulayık erişim Bakıtlı itlerge Tukan kutlu kişi Sırlı hislerge bu talep Kızlar tımalana Tik unutmayık bir ay birine birge Uyanırga tersen kırına Düşsek güne bulama Turta tugayla İşmaktır kürürge Sinem belek yaşımne uberge Tanın közleri yana Bulganda yanlarında Ol biteri bizday Sinin жылы kışaklarında Tanın közleri yana Hem kirek tügel verni Bari saklasam Bayını bakıtik edilir Tanın közleri yana Tanın közleri yana Tanın közleri yana Tanın közleri yana Hem kirek tügel verni Bari saklasam Bayını bakıtik edilir Хитлар парадында Ландыш Нигъматжанова. Ландышның берәр проблемасы чыкса, шундук ире белән сөйләшә. Аларның Фәрит Таиш белән барлык серләре уртак. Бер зур серләре турында сер итеп кенә серләшәбезме? Балалар күрмәгәндә Ландыш һәм Фәрит качып посып кына Кока-Кола эчә. Әнвәр, Ләйлә Гомәргә бу баллы су янына килү катгый тыела. Әбиләре дә, туганнары да балаларга газлы су эчерми. Вакыт-вакыт төрле баллы татлы ризыклар, чупа-чупс, шоколадлар алалар. Тик менә Кока-Кола гына аларның тормышларына һич тә үтеп керә алмый. Әле йыллата, әле җырлата, туялмый икән күңел туймаса, күрешүләрне безгә бәгәрен, әле көтәсе тагын бер атна. Юлларны белеп яныңа үзең, йөгерим икән әллә булмаса, сагынуларга ни хәлләр түзим, тагын бер атна, озын бер атна. Юлларны белеп яныңа үзең, йөгерим икән әллә булмаса, сагынуларга ни хәлләр түзим, тагын бер атна, озын бер атна, бер атна. Әллә саргайсын, әйдә диләрме, йөрми дә сыман сәгать телләре, әйтүе генә җиңел тоела, бер атна бит ул җиде көннәре. Юлларны белеп яныңа үзең, йөгерим икән әллә булмаса, сагынуларга ни хәлләр түзим, тагын бер атна, озын бер атна. Юлларны белеп яныңа үзең, йөгерим икән әллә булмаса, сагынуларга ни хәлләр түзим, тагын бер атна, озын бер атна, бер атна. 12-нче урын хуҗасы Рамил Әймәтдинов. Җырчы егет үзен яңа амплуада сыный.
телевидениеда тапшыру чыгара. Артистларга язылган фикерләрне туплый да, үзләренә укыта һәм фикерләрен сораша. Җырчыларга көндә мактау, соклану сүзләре ява. Рамил популярлыкның икенче ягын ачырга теләгән. Нишкәлекләрен хәзер дуслар сөйләп тормыйм, озак сөйләгәнче бер карарсыз әле. Ә без Рамил Әймәтдиновны карыйбыз. Инде күптән нигәдер уйларымнан чыкмыйсың. Айда көндез югалып, төннәрен бакыйсың. Бар йолдызлар көнләшә синең матурлыгыңа. Нурларыңа үрелсәң, ник качасың болытка. Дигәлесең белмисеңдер, мин яшьләрдән түгелмен. Барыбер ялап алырмын йөрәгем бергә. Ай, җаным, күкләрдә, төнге күкләрдә. Ай, җаным, үземә бул син үземә. Бергә дуслар җырлыйбыз, алкышлар! Ой нурлары сихерле, санаусыз серләре. Ятмасыңа эләксәм, хай кытылу икеле. Көтәм синең язмәңдә, йөрәгем бик тибә. Чыгая балыклардан нур сибә бар җиргә дә. Җитәҗәкләрне җигәмдә, мәдәр бәрмен күкләргә. Бар бер үземне кәйтем көткерә кулар. Ай, җаным, күкләрдә, төнге күкләрдә. Ай, җаным, үземә бул син үземә. Дуслар, Эльмира Нәгыймова кәефсез чакта бөтен көченә музыка куя. Җырларга кушылып, кычкырып җырлый, сикерә би. Инглиз телендәге җырларны тыңлый, начар эмоциялардан котыла икән. Эльмира энергияны ире Русланнан да ала. Рәхәтләнеп бер талашып алсак, җир җимертердәй булам, кәефләрем күтәрелеп китә ди. Бәхет бүләк итте гаиләбезгә, улыбыз бар туды кызыбыз. Әй Ходаем, бәгырьләрем өчен мең рәхмәт сиңа укыйбыз. Мең рәхмәт сиңа укыйбыз. Яратабыз сезне сабыйларым, бәгырьләрнең татлы җимешләре. Көндә сезгә көндә Кошак җәеп сезгә мин киләм, кошак җәеп сезгә мин киләм. Яратабыз сезне сабыйларым, бәгырьләрнең татлы җимешләре. Көндә сезгә көндә дуга кылам, булыгыз сез бары бәхетле. Көндә сезгә көндә дуга кылам, булыгыз сез бары бәхетле. Рамил Галимҗановның икенче тапкыр әти булуын ишеткәнсездер. Өйгә сабый кайткач, тормыш икенче борылыш ала. Айруча олы уллары Рамазан үзгәрә. Әнисенә соска каптыра, өй буенча күтәреп йөри. Төннәрен елый башласа, кайчан туктатасыз инде диеп шелтәдә белдерә икән. Ә иң кызыгы, үзе дә әнисенә бишек җыры җырлый. Әтисе белән татарча солянкада җырлаганын. Карават янына килә дә, яшибез бит, яшибез дип көйли бишек тибрәтә икән. Булат үсеп җиткәнче җырласа, Рамилнең олы улы чын артист булыр, Алла боерса.
Kızışlar bular, yollar gel barma. Тигіз акмый her şakta yılga. Sokmaktan uzan, yollarda tuzan. Sıkırap yılı yürek şu zaman. Düzmişe bulmay, kimler sınalmay. Sınavlarsız bu turmuş varmay. Her günün temin, dünyanın yemin. O anlatmıdır, 50 yaşımın. Yırrak oralar, her bir yaralar. Düzelmez bit yaşar ağlar. Yüzlerden gitmey, sözlerim jitmey. Yürekkeyim işlerge bilmey. Düzmişe bulmay, kimler sınalmay. Sınavlarsız bu turmuş varmay. Her günün temin, dünyanın yemin. O anlatmıdır, 50 yaşımın. Gada radiosa, Gada radiosa, Gada radiosa, Gada radiosa. Татар музыкаль телевидениесі. Таныш йөзләр, якты төсләр, бөтен татар эстрадасы. Һәрбер телевизорда, ТВ кабель шелтәрләрендә һәм TMTV online.ru сайтында. TMTV, бөтен татар эстрадасы. Халыкара татар җыры эстрада фестивале 8-нче тапкыр Мәскәүдә. Иң-иңнәр бер сәхнәдә. Зур гала-концерт. 11 ноябрь. Дәүләт Кремль сарае. Музыкаль коймак хит парадын алга таба дәвам итәбез. Эльмираның үзенә еш кына киңәш сорап киләләр икән. Җырчы берәүне дә кире бормаска тырыша, тыңлый. Киңәшләрен генә чәчеп йөрми. Кирәк дип санаса гына сөйли икән. Ә менә үзенең кәефе булмаса, Эльмира Сөләйманова тәмләп кенә ашарга ярата. Суыткычны ача, нинди тәм-тем күрә, өстәлгә тезеп куя һәм әйбәтләп кенә сыпырта. Соңыннан ризык нәтиҗәләре белән спортзалда көрәшә. Тир түгә-түгә чапканда, башка ашамыйм дип вәгъдәләр бирә. Тик бер айдан хәл кабат-кабатлана икән. Ят шикелле, кочаклап якыннан Белмим битеңне, йөрәктән айырасы булгач, көзге яңгыр юа исмеңне. Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан? Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан? Ачы күзләрнең дә җилләре тынмады, безнең мәхәббәтнең дәвамы булмады. Күктән инде хәзер болытлар таралды, безнең йөрәкләр яралы. Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан? Әллә син, әллә мин, әллә икебез дә мәхәббәт юлында адашкан.
безіні айырасы болғаш, неге соң, неге біз қалышқа. Психологлар дейбіз, аққой бір кішіге сауығыр, кең етіп сулы шалыр үшін азғына да жеті. Мәселен, музыкаль терапия керек. Сыйфатлы жыр бір кімге де қымашау итмәс. Шоу-бизнес кеңліклері бойынша алға атлайбыз. 8-ші позиция уақытқа буйсынмас мәшһүр жыршы Айдар Галимов. Құдай бізіні сынаса да, язмышы бізіні қиынаса да, сағышы қайылы қоймабыз. Біз кейті жерге яшар үшін, яшынларды яшнар үшін, жырлар үшін туғаныбыз. Яшар шақта яшап қалып, әр минуттан илхам алып, өмірлер бітіп біргінен. Uzğanı ömür yıllarının, uzğanı ömür yıllarının kaderlerin bir güne. Yaşar şokta yaşap kalıp, her minuttan ilham alıp, ömürler bitip bir güne. Uzğanı ömür yıllarının, uzğanı ömür yıllarının kaderlerin bir güne. Yazmışılarga qarşı barıq, qayğılarga başını salmayıq, birişmişə jillərgə. Şad yılmayıq, xəl bölüşük, şadlığını ortaq bölüşük, en bəxtli günlərdə. Yaşar şaqda yaşap qalıq, hər minutdan ilham alıq, ömürlər bitib bir günə. Uzğanı ömür yıllarının, uzğanı ömür yıllarının kaderlerin birliğine. Дилиеге де тынышланыр үшін музыка керек. Концертларға әзірлену, жыр яздырыға дейіп студияда беклену. Бұлар һәммәсе де Дилия үшін медитация білән бір. Үстәуіне Дилия спорт фанаты. Спорт залда селфи ясап, костюм күрсәтеп йөрми. Жыршының үзенең шөгыльләнү графигі да бар. Тресси Андерсон һәм Босу методикасы буенча жырлый күнегүләр ясый. Ұшрашырлар, сағынудан алар янырлар. Әйдә кел жаным, соларға салма, янып тұрған йөрәгемне сен сақла. Әйдә кел жаным, соларға салма, янып тұрған йөрәгемне сен сақла. Әйдә кел жаным. So
Дуслар, 6-нчы позицияда бүген диджей Радик һәм Айрат Сафин. Егетләрнең Татарстан буенча беренче гастроль турлары дәвам итә. Шушы 1-2 ай эчендә алар ниләр генә күрмәгәннәр. Айратны Казанда калырга үгетләүче апалар, шүрәле чигелгән башмаклар. Радик белән Айратның маҗаралары моның белән генә төгәлләнми. Гастрольләр дәвам итә. Димәк, алар сезне, сез, хөрмәтле телевизор караучылар, аларны әле шаккатыра аласыз. Бүгін бізде гірлеп туй бара, матур үстәләр кырылган, дус туганнар жыйыла. Bir-birine sirli күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләрен җилкене дирә, әше сүзләре. Үстимәсен парының бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп, канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп, канатланып очтылар. Сөзімға барайын. Sıkkan едім бір-чеберкі сізлерге. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчалы, иртәнге таңнар атуы. Бір-біріне сирле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендерә, әше сүзләре. Үстимәсен бар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп, канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп, канатланып очтылар. Сәхнә йолдызы, телевидение, радио, YouTube йолдызы, сүз Хәмдүнюша турында. Бер үк көлә дип уйламагыз, дуслар. Хөрмәтле Хәмдүнә Тимергалиева хәзер күпләр шулай дип эндәшә. Барысы да Хәмдүнә апа катнашында чыккан видеоролик өчен. Видео бик популяр, меңләгән караулар, лайклар, фикерләр җыя. Хәмдүнә апа белән блог алып барырга теләүчеләр дә барлыкка килгән. Хәмдүнә апа әлегә тәкъдимнәрне барлый торсын, ә без аның җырын тыңлыйк. Ялгызларга дөнья йөген тартты. Ялгыз яшәү түгел бик җиңел. Барлы булып гомре буе ялгыз. Яшәүчеләр җирдә ваз түгел. Алтын балда кию бәхет бит. Сине алар кеше булмаса, Худай язган язмышларны аңла. Синең өчен яши алмаса, барлы булып, ялгызың булганчы, ялгыз булып үзе бәхетле. Минем җанны аңлар дусларым бар, сезнең белән мин бәхетле. Барлы булып, ялгызың булганчы, ялгыз булып үзе бәхетле. Минем җанны аңлар дусларым бар, сезнең белән мин бит бәхетле. Барлы булып гомере буе бәхет эзләүчеләр аз түгел. Барлы булган ялгызларны күрсәм, әрнеп китә кайча йөрәгем.
Музыкаль каймакның чираттагы резидентлары Рүстәм һәм Ләйлә Галиевлар. Галиевлар депрессия, эшсезлектән чыга диләр. Бер генә көн өйдә утырсалар да, түшәмгә үрмәли башлыйлар. Икесе дә кызуканлы, әйткәләшеп алалар. Рүстәм тиз суына, Ләйлә, без хатын-кызларны беләсез инде. Җырчылар хәзер бөтен дәртләрен эшкә бирәләр икән. Яңа сезонда җырлар яздыру, эчтәлекле клип төшерү һәм Казанда сольный концерт кую. Аларның максатлары шулайрак яңгырый. Хит-парадның эшлеген ваклыйбыз. Алда бу атнаның иң популяр җырлары һәм җырчылары. Сезнең туктаусыз тавыш бирүләрегез, җан атуларыгыз үз эшен эшләде. Яраткан җырчыгыз Иркә 3нче позициягә урнашты. Икебезгә бер хит. Әйткәннәр сайын әйтеп туя алмыйм, әйтәселәрем килә яңадан, әле дә ярый күңеле күзләре бер-беребезне күрми калмаган. Икебезгә бер яңа утабыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер яңа утабыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер яңа утыбыз, кайнары җитәр гомер буена. Сине күргәнче мин әле бердә яшәмәгәндә сыман тоела. Икебезгә бер яңа утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер яңа утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер Шешкәдә депрессия булмаса да еш кына моңсулана. Андый вакытта якын дусты гитараны ала да һәм балконга кереп бикләнә. 6нчы этаж, каршыда урман. Шул урманга карап моңлана, гитара кылларын чиртә-чиртә җырлый, диктофонын кабыза, яңа көйләр тудыра, сүзләр яза. Ышанасызмы юкмы, күп кенә хитлар гади бер бүлмәдә туа.
кайтуымны кыр казы юрар. Яңгыраячак нигә җыры да әлеге балконда туган. Яна хатынны кулыма алам, хатирәләрнең утында янам. Һәрбер сүзеңдә үткән авазы, өзелгән хиснең суынган назы. Сине мин көтмим, җанымда йөртмим, сөю үрәген күңелгә кертмим. Нигә син миңа хатлар язасың, кабат яңартып йөрәк ярасын. Сөям сине дип әйттеләр кемнәр, күптән сулдылар син биргән гөлләр. Ап-ак карларны кояш каралтты, үзләребезне сулар таратты. Язлар ялварды, җәйләр елатты, көзге яңгырлар елап юатты. Сүзләрең матур, хисләрең ялган, күпме күңелдә әйтелми калган. Нигә син миңа хатлар язасың, кабат яңартып йөрәк ярасын. Сөям сине дип әйттеләр кемнәр, күптән сулдылар син биргән гөлләр. Бүген Дамир Зинатуллин барлык көндәшләрен узып китте. Темабызны дәвам итсәк, җырчы егеткә төрле белгечләр үзләре бал күргәндә ябышалар. Социаль шелтәрләрдә еш кына әллә кемнәр "Сезгә ярдәм кирәкме? Мин сезгә булыша алам" дип язалар. Тик Дамирга психолог ни, астролог ни. Мин дугаларымны укыйм, Аллага ышанам да алга барам ди. Ул бүген абсолют лидер. Сүнгән хисләр синең янда кабына, онытылган мәхәббәткә табына. Серле күзләреңә сөеп карыйм да, сөям сине сөйгән саен тагында. Сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тусак әгәр без яңадан дөньяга, алып китсә язмыш төрле якларга. Эзләп табып сине меңнәр яныннан, гашык булыр идем бәлки тагында. Сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Он 15 позициялек музыкаль дистанцияны уздык. Җырчылар турында барысын да белергә теләүчеләргә безнең хит-парад ярдәмгә килер. Сез музыкаль каймак тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән мин Назлы Гөлсин Гатова идем. Якынлашып килүче май бәйрәмнәре белән дуслар. Исән сау булыгыз.